Достар, сіз яңа елға бүләкләр әзерләп өлгердегезме инде? Без бүген Айсылу белән икәүләшеп сезгә матур открытка ясарга өйрәтергә булдык. Әмма аның өчен алдан Айсылу менә шушындый Кар бабай һәм Кош бабайны кисеп алды. Открытка ясар өчен безгә менә шундый яшел төстәге матур кагаз кисәге кирәк булачак. Әйдә Айсылу ясап башлабыз. Иң башта менә шушындый ике яктан ябыштырып була торган скотч кирәк булачак. Куптарып алабыз. Һәм менә шушы рәсемнең кире ягына ябыштырабыз. Безнең рәсемебез Айсылу белән али булмый. Ул кабарып торачак. Әйе, тагын буш калган урыннарына открыткабыздан бу матур рәсем куып төшмәсен өчен менә шулай итеп скотч ябыштырабыз. Тагын кычмыкларына ябыштырсам. Бу открытканы кемгә бүләк итәсең киләсе? Бабайга? Әйе. Тагын менә кычмыкларына итсәң. Ve şu yeşil kavuşta geçtiğimiz. Anlasın da bak. Hoppa, yüzünü yapıştırdı. Normaldi. Koydu yapıştırsın. Bulmandır. Nasıl sızların değil mi? Bir de eğlendir. Kırıngın aytırıp matırtırmışlar. Yapıştır. Kubırlık olmasın böyle итешейim. Даже шунда мотор булды. Күрсәтә камера. Әйләндереп, менә шунда мотор открытка килеп чыга. Хәзер кош икәнен күрсәтеп, менә шунда фломастерлар белән Кар бөртекләре ясап инде. Идем янда ясап. Менә шунда Кар бөртекләре oralarını әйе шунда төрткеләр. Әйдә, ясыйбыз. Яңа ел белән бабай дип кайда язасың? Башта язасың? Айсылу безнең әлегә беренче сыйныфта укый. Әмма инде матур иттереп яза белә. Татарча. Siz нинди төстегез шундыйны куллана аласыз? Инде матур рәсем эзлисез икән, аларны гади конфет тышларыннан да кисеп алып була. Нәмәгә? Язасызмы? Әнді белгісі де қойсам. Мене матур болды. Қазір инде қойған орынға Кар бөртекләре ясап барабыз. Зур да яса, кечкенә дә яса, алып булгач матур була. Кечкенәләрен дә. Күрсәтәләр. Айсылу открытканы күтәреп. Хәзер. Әсен? Бу бик матур. Яңа бүләк була инде. Айсылудан бабасына. Менә шунда килеп чыкты.
Ортқы яғаны әліге бұлыш әйме ойсу. Әйе. Міне мұнда мұнтур тілеклер, жылы йоқты тілеклер жазып була. Өзіңіз нәрсе тілейсіз, шулай тіріп язасыз. Әлігі открытканы оқытушыға, әтенеге, йоқын ұстазға да бұлайды бұл. Бізге бұл открытканы ясар үшін ойсу білен не бары 3-4 минут керек болды, еме? Әйе. 3-4 минутта мен шындай қызықлы бұлек келіп шықты. Сізге бізге қошылып, открыткалар ясағыз. Нәтижеде нәрсе келіп шықты, менде мотор рәсімлер келіп шықты, қағазлар бізге жібереді аласыз.